Хәрефләр илендә йөгерү ярышы. Мин тиз, мин җитез, мин өлгер! Киттек. Сәлам, мин А. Бар да әйбәтме? Сәлам, мин К. Ә нишләп син сүзләрне кабат-кабат әйтәсең? Әллә аңламабыз дисеңме? Юк, юк, аңлыйсыз. Беләм. Менә, менә, менә тагын кабатлады. Күрдегезме? А, син күрдеңме? Мин күрдем. Тукта, тукта. Мин тотлыгам. Ә! Ә нәрсә соң ул тотлыгу? Шундый үзенчәлек. Мин сөйләшкәндә кайбер сүзләрне тиз әйтә алмыйм. Туктап калам. Әйтергә тырышып ирекләрне кабатлыйм. Ә, тотлыгу. Кызганыч. Мин ияләшкән инде. А, кил әле, бер сүз әйтәм. Әйдә, К янында без дә шулай сөйләшәбез. Тотлыгып, күңеле күтәрелер. К, ә син син гел-гел тотлыга идең идеңме? Әйе, мин кечкенәдән тотлыгам. Кыз, кыз, кызык. Димәк, җүн-җүн-җүнләп сөйләшкәнеңне хәтерләмисең дисең. Юк. Кил әле, ә. Болай тотлыгып сөйләшү кызның күңелен бер дә күтәрми. Син аны үчеклисең кебек тоела. Юкны сөйләмә. Бер дә тоелмый. Тоела. Син мине котыртасың кебек. Шулаймы? Синең кебек сөйләшсәм, күңелең булыр дип уйладым. Гафу ит, К. Иттем. Ничек тә булышасы иде. Ә, башыма гениаль фикер килде. Бүген төнлә тау башына менегез. Килдегезме? Әйе. Әйдә, сөйлә гениаль фикереңне. Хәзер менә бу тау башына ятабыз да, йолдыз атылганны көтәбез. Йолдызны күргәч, Ка әфсен төфсен тотлыгу бетсен дип эченнән теләк тели. Ә, саташтың мәллә? Йолдыз ул. Момент төшә. Ничек инде тотлыгучы К тиз генә теләк теләсен? Юк, мин булдырам. Эчтән генә әйтсәң, тотлыгу юк ул. Кычкырып әйткәндә генә була. Мин риза. Йолдыз атылса, мин үземә зур бәлеш сорыйм. Ат башы хәтле зур бәлеш. Юк, йорт хәтле зур бәлеш. Юк, бу тау хәтле зур бәлеш. Әйе, яратам мин бәлеш. Йолдыз атылса, мин хәрефләр илендә иң тиз хәреф булам. Юк, иң көчле хәреф. Юк, иң атаклы. Юк, юк, бөтенесе бергә. Иң тиз, иң көчле, иң атаклы. Әйе. Ту-ту, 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 ту-ту. Ту-ту, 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 ту-ту. Ту-ту, ту-ту, ту. Әнә, әнә, күрдегезме? Йолдыз атылды, йолдыз атылды. Ка, ка, ка. Өлгердеңме, дустым, өлгердеңме? Өлгердем. Булдымы соң? Ә, ә ничек тикшерик? Берәр сүз әйтеп кара әле. Нинди? Хм, берәр нинди катлаулы сүз кирәк. Катлаулы? Ә, беләм, беләм. Әйт әле, әкәм төкәм. Юк ла. Катлаулы сүзең шул булдымы? Әйт әле. Тәкәбберләнү. Юк, юк, беләм, беләм. Әйт әле, аңлашылмаучанлык. Әйбәт. Ә менә иң авыры. Канәгатьләндерелмәгәнлегегездәндер. Исеңдә калдымы? Калды. Эх, барып чыкмады бу. К. Мин җырлаганда тотлыкмыйлар дип ишеткән идем. Шулаймы? Әйе, шулай. Атылганда йолдызның кояш. Йолдыз атылганда теләгән теләк чынга ашмады. Ашты. Нәкъ мин теләгән әйбер чынга ашты. Ничек инде? Мин дуслар табарга дип теләдем. Ә, а, бүген шундый күңелле булды. Мин рәхәтләнеп сөйләштем һәм шәп дуслар таптым. Рәхмәт сезгә. Әйе, кайчак иң зур бәхет сине аңлаучы дуслар табу. Ә дус булу өчен камил булу кирәк түгел.